Көптән көтелгән ремонт озак шатландырмый. Дивардағы буяу көзге агач яфраклары кебек кыйыла. Түбән Каманың Химиклар проспектындагы 66-нчы Б йортының 5-нче подъездында яшәүчеләр әнә шундый күңелсез хәл белән очраша. Тулырак алдагы материалда. Дивардағы буяу куба штукатур кыйыла. Химиклар проспектындагы 66-нчы Б йортының 5-нче подъездында ясалган ремонтның изе дә калмаган. Биредә яшәүче Гөлсинә Мортазина әйтүенчә, озак көтелгән төзекләндерүнең санаулы айлар эчендә юка чыгарылуына аның күңеле әрни. 20 елның язында строительләр эшкә килделәр. Шул эшләделәр, бик озак булды, 1-2 ай эшләделәр ахырсы. Вот шушындай хәлдә менә подъездыбыз 1 ел эчендә. Әлеге йортның башка подъездларында исә ремонт сыйфаты начар түгел. Шулайда диварда буяу купкан урыннар бар. Татарстан торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә иҗтимагый контрольнең региональ үзәгендә белдергәнчә, ремонт үткәннән соң йорт 5 ел дәвамында гарантиядә тора. Шуңа күрә эшчеләр җитешсезлекләрне бетергә тиеш. 2009 елда кергән идем, кайчан ремонт була диеп. Алар әйттеләр 2010 елда ремонт була. 10 елдан соң гына булды бу ремонт. Менә 2020 елдагы 20 елда гына булды. Хәзер тагын ничә елдан соң булыр, инде ансын без белмибез. Идарәче компания да белдергәнчә, алар бу проблема турында белә. Җәй көнне монда кабат эшчеләр җибәреләчәк. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар.